Исәнмесез. Коронавирус дигәннәре зур түрәләрне дә селкетә башлады. Владимир өлкәсе губернаторы ковид ләктереп даваланырга Мәскәүгә киткән. Җирле халык ник монда гына даваланмадыгыз дип дулагач, койка занимать итмәдем, халык турында уйладым инде дигән. Если не я, то кто о ней подумает, Виктор Харитонович? Золотые слова, Юрий Венедиктович, золотой ты человек. Владимир өлкәсе губернаторының үз исеме дә Владимир. Үз халкыннан шелтә ишетү бер хәл. Мәскәүдәге Владимирдан ай-ай-ай дигән сүз ишетә күрмәсен. Ай-ай-ай. Ставрополь түрәләренә пандемия нипочем. Госзакупки сайтында җирле хакимият тарафыннан тендер урнаштырылган. Аукционны җиңгән оешма 100 кеше өчен 3 миллион 700 мең сумлык яңа ел мәҗлесе оештырырга тиеш дип яза блокнот дигән басма. Бер кешегә 37 мең сум туры килә. Ашларыгыз тәмле булсын. Приятного аппетита. Оештыра белмәйсез сез Ставропольләр тендерны. 3 миллион имеш. Әнә Башкортстаннан өйрәнегез. РИА Новости язуынча, Уфа мэриясе шәһәрдә куеласы чыршыга аукцион оештырмакчы. Максималь бәясе тотынып утырыгыз. 18 миллион 700 мең сум. Каршы дәшмәгез. Яңа ел ул, хыяллар чынга ашатырган вакыт. Камчаткада исә бәхет министрлыгы оештырырга булганнар. Русча тулы яңгырашы мондый: Министерство социального благополучия и семейной политики. Әмма губернатор аны кыскартып Министерство счастья дип әйтергә кушкан. Тагын да кыскартсаң, мин счастье. Татарчада шәп яңгырар иде бу, мин бәхет. Хәер, 3 миллионлык яңа ел банкетлары оештырганда, теләсә кайсы министрлыкны мин счастье дип йөртергә була. Кыскартып. Яңа елга Казанда әзерләнә, туристлар да килер, бәлки. Хәтерлисезме, Кирмән янында бер ат туристлардан туеп протест игълан иткән иде. Күрәсең, шул хәлдән соң Кремль янында атлар парковкасы барлыкка килгән. Бахбай шушы юл билгесен күрүгә матур гына туктарга тиештер. Вакыты шундый, тәртипле булырга кирәк, хәтта атларга да. Казанга быел һәр турист кадерле. Ну, будете у нас на Колыме. Җәмәгать транспортындагы игъланнарны да рәткә китерәсе иде яңа елга. Туристлар арасында татарча белүчеләр дә булырга мөмкин бит. Менә автобусларның берсендә игълан: пассажирларга сулыш органнарын җәмәгать транспортына керү тыела. Повторяю. Хөрмәтле пассажирлар, пассажирларга сулыш органнарын җәмәгать транспортына керү тыела. Зинһар, битле булыгыз, үзегезне саклагыз. Кыскасы, яңа елда тәртипле, сәламәт һәм бәхетле булыйк. Бәхет министрлыгы кушканча.